Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Ихтибар грипп йөри, салкын тию белән ничек көрәшергә, грипптан нәрсә саклый ала һәм вирус кемнәргә һөҗүм итә, табиблар киңәш бирә. Кеше йөртү зур җаваплылык таләп итә. Автоинспекторлар автобусларны тикшерә. Пассажир ташучылар нинди документларга ия булырга тиеш һәм тематик рейд гадәттә кайда үтә. Яңа стелла һәм инновацион алымнар. Имәнле баш авылы нәрсә белән мактана ала. Зәй районында күчмә утырыш узды. Җирлек башлыклары тагын ниләр турында фикер алышты. Атна башыннан Әлмәттә ОРВИ билгеләре булган авырулар саны 2-ләтә диярлек арткан. Балалар арасында да салкын тиюләр күзәтелә. Грипп сәбәпле мәктәп һәм бакчаларда яңа ел кичәләре кичектерелмәсме һәм йөкле хатын-кызларга ничек сакланырга табиблар киңәш бирде. Пока вроде бог миловал, не болеем, гриппом никогда не болели. Атна башыннан авырулар саны кискен күтәрелеп киткән. ОРВИ билгеләре белән мөрәҗәгать итүчеләр 2 тапкырга диярлек арткан. Әлегә бу күрсәткеч узган елгыныкыннан 13%-ка кимрәк, ләкин белгечләр уяу булырга киңәш итә. Күзәтүләр буенча грипп очракларының артуы 2022 елның ахырында көтелә. Дуңгыз гриппының берничә очрагы инде теркәлгән. Гриппның әлеге төрен кеше авыр кичерә. Өстәвенә ул бик йогышлы да. Ябык бинада авыру 70%-ка кадәр кеше йоктырырга сәләтле. Саклауның иң ышанычлы һәм нәтиҗәле ысулы әлбәттә прививка сату. Вакцинацияны вакытында үтәргә киңәш итәләр. Моны халык күпләп авырый башлаганчы башкарга кирәк. Үзең һәм якыннарыңны һәркемгә билгеле ысул белән дә сакларга мөмкин. Бүлмәләрне даими җилләтеп туру, саф һавада күбрәк йөрү һәм шәхси гигиена кагыйдәләрен үтәү зарур. Шулай ук иммунитетны витаминнар, чыныгу һәм физик күнегүләр белән дә ныгытып була. Бала алып кайтырга планлаштыручылар да прививка сатырга тиеш. Табиблар моны йөккә узганчы ук башкарырга киңәш итә. Булачак әниләргә йөклекнең 12-16 атнасыннан соңна вакцинация үтәргә рөхсәт ителә. Декабрь башыннан педиатрларның да эшләре бермә-бер арткан. Әлегә күбрәк башлангыч һәм өлкән сыйныф укучылары авырый. Балалар югары тән температурасыннан зарлана. Белгечләр ата-аналардан балаларның җәмәгать урыннарында булуларын киметү, авырулар белән элемтәгә кертмәүне сорый. Авыру әлегә иң югары ноктага барып җитмәгән. Шуңа күрә бәйрәм чараларына чикләүләр көтелми. Әлмәт районы юлларында ел башыннан автобуслар катнашында 2 юл транспорт һәлакәте теркәлгән, 2 кешенең гомере өзелгән. Әлеге аварияләрне икесе пассажир транспорты йөртүчеләре гаебе белән килеп чыккан. Автобусларга инспекторлар аерым игътибар бирә. Рейдларның берсендә безнең иҗат төркеме дә булды. Автоинспекторлар законга буйсынучылар белән озак сөйләшеп тормый. Кагыйдә үтәүчеләр аларга колак салмаучылардан күбрәк дип искәртә белгечләр. Виктор Зарипов автобус руле артында инде 37 ел. Хәзер вакыты йөртә. Автобус салонына 40-ка якын кеше керә. Виктор үз эшенә җаваплы карый. Машинаның төзеклеген тикшереп тора. Мондый рейдлар кирәк ди ират, чөнки кеше гомере бәясез. Кагыйдә бузучыларны автоинспекторлар гадәттә Су-5 бөҗрасында аулый. Монда еш кына пассажирларны ташучы транспорт чаралары агымы күзәтелә. Юл тәртибе сакчылары аз һәм тулы күләмле автобусларга игътибар бирәләр. Мәсәлән, автобусларның борылыш берәмлеге 20 градустан да ким булмаска тиеш. Инспекторлар моны махсус җайланма ярдәмендә тикшерә. Әлеге автобусның күрсәткече нормативларга туры килә. Димәк, хокук сакчылары машина йөртүчегә документларын кайтара һәм хәерле юл теләп озатып кала. Пассажирлар ташу белән шөгыльләнүчеләрнең үзләре белән диагностик карта, махсус лицензияләре булырга тиеш. Карта вставлена? Карта вставлена, это работает, все есть. Моннан тыш хокук сакчылары машина йөртүче юлга чыкканчы медицина тикшерү үткәрүче вазифа изотлар һәм механикларны да тикшерәләр. Авыл хуҗалыгы ни хәлдә? Югары технологияләр фермерларга ничек ярдәм итә? Бу хакта күчмә утырышта фикер алыштылар. Зәй районының авыл башлыклары югары шипкә җирлегендә очрашты. Җыелышта тагын ниләр турында сөйләштеләр? Адилә Борһанова дәвам итә. Җирлекнең нинди уңышлары бар, халыкны нәрсә борчый? Югары шипкәдә авыл башлыклары катнашында узган күчмә утырышта шул хакта сөйләштеләр. Семинар шушы җирлеккә караган Имәнлебаш авылыннан башланды. Кунаклар Бөек Ватан сугышында һәлак булган авылдашлар истәлегенә куелган стелла белән таныштылар. Ул үзара салым хисабына булдырылган. Монда безнең бөтен социаль объектлар да бар. Республика программасы буенча магазин кибетебез эшләй. 20-нче елда фельдшер-акушерлык пункты сафка басты. 3 километр асфальт юлыбыз бар. Бу инде районда иң әйбәт, иң яхшы юлларның берсе дип әйтәсем килә. Имәнлебашның яшь фермеры Илнар Әхмәтҗановның да эшләре көйле бара. Җирлек башлыкларына әлеге крестьян фермер хуҗалыгын үрнәк итеп куйдылар.
Башта аренда белән эшләдек менә шу фермада. Аннан соң инде кызыл тавык утырттык инде, Радар 3 дип атала инде ул. Ул тавыкны әкрен үстереп, реализовать итеп, аннан соң инде бройлер белән эшли башладык. Иллар Ахмаджанов кошчылык урчуты нияте белән ферма ала, аны төзекләндерә, инновацион алымнар кулланып җиһазлый. Кошлар өчен заманча су эчергечләр, тукландыру ешлыклары үзләре киләнә биредә. Хәзерге көндә хуҗалыгында 4000 баш бройлер чеби исәпләнә. С продукцией пока не сезон, но мы стараемся. Югары Шипке авылындагы кирпич заводы җитәкчесе җитештерү эшчәнлеге белән таныштыра. Оешма иске җиһазларны яңасына алыштыруны күздә тота. Шулай ук яңа цех булдыру планлаштырылган. Семинарның пленар өлеше Югары Шипке мәдәният йортында узды. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Баулыда ел укытучысы Бөтен Россия конкурсының район этабы узды. Мөгаллимнәр атна дәвамында тәҗрибәләре белән уртаклашты. Мастер-класслар, ачык дәресләр үткәрде. Жюри әгъзалары бәйгегә йомак ясады һәм иңнәрне билгеләде. Зона этабында Баулы данын кем яклаячак? Ләйсән Сәйдгараева белеп кайтты. Вы профессионалы, специалисты, вы готовились, и вы все сможете. Ел укытучысы бәйгесен ачу тантанасы 6-нчы мәктәптә узды. Бирегә район мәктәпләреннән укытучылар, жюри әгъзалары җыелды. Каждому из вас есть что показать, каждому из вас есть чему научиться, потому что совершенству нет предела. Район мәктәпләреннән 24 педагог атна дәвамында ел укытучысы исеме өчен ярыштылар. Ачык дәресләр һәм мастер-класслар күрсәттеләр. Үзләренең уникаль эш алымнарын коллегаларына тәкъдим иттеләр. Әлеге конкурста инде мин 2нче ел катнашам. Былтыр мин катнаштым ел укытучысы буларак һәм 3нче район буенча 3нче урын алдым. Быел татар теле укытучысы буларак катнашам. Мастер-класска килгәндә мин яңа метод озвучивание, мультфильмнарны озвучивание турында сөйләячәкмен. Бәйгене ябу тантанасында җиңүчеләр бүләкләнде. Аларга дипломнар, чәчәкләр һәм бүләкләр тапшырылды. Беренче мәктәпнең физкультура укытучысы Гөлназ Кәримуллина һәм 4нче гимназияның башлангыч сыйныф укытучысы Илмира Миргазиянова ел укытучысы конкурсының район этабы җиңүчеләре дип табылды. Педагогик дебют номинациясендә Кызылъяр мәктәбенең башлангыч сыйныф укытучысы Нәфисә Гайнетдинова җиңү яулады. Иң яхшы татар теле укытучысы номинациясендә гран-при Александровка мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Ирина Валитовага бирелде. Җиңүчеләр конкурсының зона этабында Баулы районы данын яклаячак. Ел укытучысы конкурсында мин беренче тапкыр катнашуым. Әлбәттә инде бу конкурска катнашу алдыннан бик нык борчылдым. Конкурсантлар бик барсы да көчле, тәҗрибәле, алар арасында үземдә мак бермин дип инде бик тырыштым инде. Барлык катнашучылар да төрле номинацияләрдә бүләкләнде. Ләйсән Сәйдгараева, Артем Артемьев, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Леногорск укучылары милләтем хәзинәсе дип исемләнгән интеллектуаль уенда катнашты. Кызлар һәм малайлар төрле халык мәдәниятендә үз белемнәрен күрсәтте. Уен Пушкин картасы кысаларында оештырылды. Проект ярдәме белән чара балалар өчен бушлай узды. Интеллектуаль ярышта 5-нче, 10-нчы мәктәпләр, 11-нче гимназия һәм 12-нче лицей укучыларыннан торган 4 команда көч сынашты. Уен 5 раундтан торды. Биремнәр төрле. Кайдадыр тест эшләргә, кайдадыр ачык сорауга җавап бирергә кирәк. Төрле милләт традицияләре турындагы сорауларга җавапларны мөмкин кадәр тизрәк бирү соралды. Первая команда была первыми. Ваш ответ. Украинский, русский, белорусский. Вот, это был верный ответ. Менә бу бәйгедә катнашучылар биюләрнең кайсы милләтнеге икәнен билгеләргә тиеш. Уен барышында балалар яңа белемнәр дә туплый алды. Җавапларны белмәсәләр дә укучылар сер бирмәде һәм сорауның асылына төшенергә тырышты. Киләсе сынау исә орнаментларга багышланды. 4нче турда балалар халык костюмнары буенча белемнәрен күрсәтте. Соңгысы капитаннар конкурсы булды. Алар халык мәкаләләренең төшеп калган өлешен әйтеп бирергә тиеш иде. Уен нәтиҗәләре буенча 3нче урынны 5нче мәктәп командасы яулады. 2нче урын 10нчы мәктәпкә бирелде. Иңнәр исеменә 11нче гимназия укучылары лаек булды. Барлык катнашучыларга да дипломнар тапшырылды. 24 декабрь көнне Әлмәттә яңа елга багышланган бәйрәм чаралары башлана. Алар 7 январьга кадәр дәвам итәчәк. Төп шәһәр чыршысын ачу тантанасы 25 декабрьдә якшәмбе көнне көтелә. Гомумән алганда шәһәр буйлап 7 күңел ачу мәйданчыгы җәелдереләчәк. Бәйрәмнәр Саулык паркы, Нефтчеләр мәйданы, Түбән Мактама мәдәният йорты, Каракүз һәм Яшьләр скверлары компетенция үзәге янында узачак. Ә менә салют булмаячак. Бу хакта район башлыгы Тимур Нугуманов турыдан-туры эфиры барышында хәбәр итте. Шулай ук
җитәкче сүзләренчә, шәһәрне матурлау өчен узган елгы бизәкләр кулланылачак. Новый год – это все-таки в первую очередь детский и семейный праздник. Поэтому мы ни в коем случае не сокращаем, а наоборот даже наращиваем детские мероприятия, которые будут проводиться в предстоящий период времени. Сабыйларны тагын бер сөенеч көтәм. Балалар бакчаларына йөрүче һәм беренчедән алып 8нче сыйныфта укучыларга татлы бүләкләр тапшырачаклар. Алар бюджет хисабына сатып алынган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар. Хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.